Тәкъмин итү программасы федераль закон белән нигезләнгән. 178 федераль закон о госсоциальной помощи 17 июль 1999 елда нигезләнгән законга нигезләнеп эш алып барылган. Бу программада ташламалы даруларны инвалидлар, бала инвалидлар, соғыш инвалидлары, анарсын хәрби хезмәткәрләр, эштә нинди булса да авыру алган, һәм төрле орденнар белән, знаклар белән бүләкләнгән кешеләр каралган. 9 шушы программага кертелгән 9 льготалы төркем шушы социаль программадан файдаланыла. Безнең районда пенсионный фонд әйтүенчә, бу программада 800 кеше калган һәм аларның һәрберсенә 900 сум даруга дип бүлеп бирелгән. Һәм шушы 800 кешене 900 сумга тапырласа, уртача аена 720 мең Актаныш районында булган инвалидлар һәм шушы федераль льгота белән кулланучыларга каралган. Бу программаның үзенең төбендә страховой принцип нигезләнгән. Программада калган кеше солидарны бер-берсен поддерживать итә. Кемдер кыйбатлы дару алса, икенче калган инвалидларга өстүзрагы тия. Шушы программада калган авыруларны больницада төрле диагнозларына карап нигезләнеп, безнең үзәк хастаханә ярты еллык итеп заявка биреп бара. Шул заявка нигезендә 73-нче даруханәгә атнага 2 тапкыр дару килә. Бүгенге көнгә 99% заявка үтәлеше. 99% заявка биргән дарулар Актаныш районына кайтып таратылган. Аның 1% калганы я дару эшләп чыгаручыларның шималлары, я берәр нинди тоткарлык аркасында кайтмый калган. Алар буенча больницага Минздравтан һәр вакыт хатлар төшә, ни өчен тоткарлана. Даруларга ташламалы рецептлар заявкада бирелгән күләмдә язылганда, һәр рецептка дару җитәрлек. Уртача һәр ай федераль льготникларга 730 меңлек дарулар рецептлар нигезендә таратыла. Бер рецептка уртача 743 сумлык дару җибәрелә. Иң кыйммәтле ширләрне барлап китсәк, шикәр шир белән ширләгән бер авыру аена 1500-нан 9000гә хәтле дару ала. Бу бер авыру. Шушы программада калган 800 кешенең бер кешесе аена шикәр шир белән ширләсә 1500-нан 9000гә хәтле дару ала. Тын һәм сугыш юллары ширләреннән 2500-нан 3000гә хәтле бер айга ала авыру. Психик авырулар 2000 тирәсе дару ала һәр ай. Югары кан басымы һәм йөрәк ширләре 500 сумнан 5000гә хәтле алалар. Бер инвалид кыйбатлы дару алганда, икенчеләренә өчсез дару туры килә. Авыр шир барлыкка килгәндә, мәсәлән, онкология, шикәр шире, бронхиальный астма, психик кан басымы, программада калган инвалидларның кыйбатлы дару алу мөмкинлекләре була. Кемнәр программадан чыгып үзләре акчага күчәләр икән, алар һәр чак бит инде шир билгеле булмый, ул кинәт килеп чыгарга мөмкин. Шул чагында алар кыйбатлы даруларга мохтаҗ булсалар да, бу программа нигезендә кайтарылып була торган даруларны икенче елга хәтле үзләре программага керәбез дип гариза язганчы хәтле ала алмыйлар. Актанышта мондый очраклар булдылар. Күбрәк мондый очраклар шикәр шире,
һәм онкология авырулары арасында булды. Алар 800 тәңкәлек акча компенсациясе алып, үзләре 2000 ярымлык, кайбер чакта 13 меңлек дарулар сатып алырга, ай сайын сатып алырга мәҗбүр булдылар. Шул чакта гына алар аңладылар, ни өчен, ничек алар хата ясап, шушы программадан чыгып, 1 ел буе үзләренең акчаларына, чөнки ул 800 тәңкә бүленеп бирелгән акча ул даруны каплый алмады. Икенче елга бу кешеләр һәр очракта кире программага кайттылар. Монда инде һәр кешенең үз сайлау мөмкинлеге бар. Әгәр ул кеше җиңелчә генә авырый икән, аңа ул хәтле кыйбатлы дарулар кирәкми икән, ул һәрчак үзенең алдында сайлау бар. Анда калыргамы программада, или чыгып китергәме, ләкин дару акчага күчергәме, ләкин кинәт кенә булган авыру кешене мөмкинлексез калдыра. Ширне давалау мөмкинлексез калдыра да, аннан соң ул шир тагын да авыррак формага әйләнә. Без күбрәк өлкән яшьтәге кешеләрне, әгәр аларның шикәрләре бар икән, аннан соң нәселләрендәме, туганнарындамы онкологик ширләр бар икән, бу программадан чыкмасыннар дип әйтәбез инде. Чөнки страховой принцип ул һәрчак сиңа мөмкинлек бирә, авыр булган очракта сиңа үзең булдыра алмаган суммаларга дару алып, дава алырга. Аннан соң федераль программа дигәч, бу дарулар Мәскәү аркылы кайта бит инде. Аның менә шушы 720 мең дип шутладык, 800 кеше 900 сумнан алдан ук Мәскәү заявкаларын кабул итеп, шушы программа буенча даруларны хәстәрләп Актаныш районына кайтара һәм киридән өстәп кайтарырга мөмкинлек булмаганга, шушы 720 айлык 720 мең белән бөтен районны кемнәр калган шушы льгота программасында шуның белән тәэмин итәбез. Әгәр яңа авыру булып шушы программада калса, яңа авыру барлыкка килсә, безнең больница дополнительный заявка дип атыйбыз инде, шул программа буенча кайтарту ягын карый. Без больница белән һәрчак тыгыз элемтәдә эшлибез. Чөнки һәр көнне без аларга компьютер буенча аптекада булган даруларны күрсәтеп барабыз. Алар шул даруларны карап, бүгенге көндә нинди дарулар бар, шуңа карап нигезләнеп рецепт язалар. Килеп җитмәгәннәре 1-2 көн эчендә килеп җитә дарулары, аны да алалар. Авылдагы кешеләргә, льготада калган кешеләргә мөмкинлек бар фельдшерлар аркылы үзләренә дару китертергә. Авылдагы фельдшерлар рецептны алып килеп, аптекадан дару алып, авылга кайтарып бирәләр инвалидларга. Аннан соң инде һәрчак больница заявканы шушы программада калган кешеләргә нигезләнеп бирә бит инде. Ләкин заявканы 4-5 ай алдан биргәч, кемнәр яңа гына инвалидлекка кергән, аларга каралып бик дару бирелмәгәннән азрак кимчелекләре чыга, рецептларга, кайбер рецептларга дару аламаганлыклары. Ләкин ул дарулар барыбер авырулар яңадан әкренләп кенә дару белән тәэмин ителәләр. Бер кешедә Дөресен әйткәндә, бу программада калган күп кеше авыр шир белән авырый икән, үзенә ширдән дава табырга булыша торган программа. Шуңа уйлап эш итәргә кирәк дигән нәтиҗәдә без һәм авыруларга бездән дә киңәш сорап керәләр, аптекада эшләгәнгә калыргамы, безгә юкмы. Без аларны врачларга киңәшергә җибәрәбез, үзегезнең участковыегыз белән киңәшеп карагыз әле. Алар беләләр бит сезнең нинди авыру белән авырганыгызны дип җибәрәбез. Чөнки уйларга кирәк, киләчәктә авыр хәлдә калмас өчен.